Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Җомга көннәре мөбарәк булсын. Бүгенге безнең сүзебез Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва салламның бер хадисенә кагылышлы булачак. Ушбу хадис китерелә Имам Тирмизи хадисләре җыентыгында. Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллам әйтеп калдырган: "Игътаним хамсан кабла хамс. شبابك قبل حرمك وصحتك قبل سقمك وغناك قبل فقرك وفراغك قبل شغلك وحياتك قبل موتك." Биш нәрсә килгәнче, биш төрле әйбернең кадерен бел. Картлык килгәнче, яшьлегеңнең кадерен бел. Авыру килгәнче, сәламәтлегеңнең кадерен бел. Фақирлык килгәнче, байлыгыңның кадерен бел. Мәшәкатьләр килгәнче, буш вакытыңның кадерен бел. Үлем килгәнче, яшәвеңнең кадерен бел. Карагыз әле нинди хикмәтле сүзләр. Беренче итеп Пәйгамбәрбез әйтте: яшьлегеңнең кадерен бел дип. Чыннан да, яшь вакытта эшләп була кайбер әйберләрне, аларны картайгачтын эшләп булмый. Шуңа күрә аны яшь вакытта эшләп калырга кирәк. Бусын ул дини, бусын ул дөньяви, бусын ул гыйбадәт ягыннан, яисә икенче төрле әйберләр яшь чакта эшләп калырга кирәк. Ишеткәнебез бар бит олылардан, картлардан, кайсылары әйтәләр: "Эх, яшь чагын булган булса, эшләп караган булыр идем мин", дип үкенүчеләр бихисап. Шулай ук, яшь чакта ялгышсаң, ул яшь чакта ялгышкан була. Улы кеше ялгышса, берәр нинди әйбер белән, ул инде әлбәттә аңа уятлырак була. Шуңа күрә яшь вакытның кадерен белергә кирәк. Икенчесе, Пәйгамбәрбез әйтте: сәламәтлекнең кадерен белергә диде. Карагыз әле, авыру килгәнче, үзеңне сәламәтлек булганда уксаклап йөрергә кирәк. Син ул авыр әйберне күтәрә алырсың да, ләкин билең ычкыныр. Юк, берәрсен сора, ярдәм итегез миңа дип. Икенче әйберләрдә булсын ул тешләреңне, үзеңнең тәнеңне, стоматологка бару булсын ул, тешләреңне карату, сәламәтлегеңне. Синең йөрәгең авыртканга, син үзең генә гаепле. Сәламәтлегең булганда син йөрәгеңне үзең битердең нервларың белән. Һәм хәзер син йөрәгең белән интегәсең. Давлениең синең күтәрелә. Кем гаепле? Үзең генә гаепле. Һәм шул кеше әйтә: "Ул эх, яшь чакта, эх, сәламәтлегем булганда, миңа алай итәсем булмаган, андый буласым булмаган, сәламәтлегемне саклыйсы булган", дип әйтүчеләр бихисап шулай ук. Шулай ук, өченче итеп Пәйгамбәрбез әйтте: "Байлыгыңның кадерен бел. Фақирлык килгәчтән хәсрәткә калырсың дип, үкенерсең дип. Шуңа күрә бай булганда биргән садакалар ул киредән бит әйләнеп кайтачаклар. Бусын ул берәр нинди инвестицияларны ясау. Оны бит акча булганда, байлыгың булганда эшләп була. Аның кадерен белергә кирәк. Кунакларны каршы алырга, кунакларны ризыкландыру, фақир мискиннәргә ярдәм итү. Фақирлык килгәчтән хәсрәткә калуың мөмкин, һәм үкенер хәлгә төшүең мөмкин шулай ук." Аннары соң Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйтте: "Буш вакытның кадерен бел, мәшәкатьләр килгәнче." Исегездә бит, институт университетларда укыганда без көнне килеп җиткәнче көтеп утырабыз. Һәм шул бер кичтә экзаменга әзерләнергә тырышабыз. Ләкин күпме буш вакытлар булды. Алар бушка үттеләр. Без аны үткәрмәдек гыйлемдә, ләкин инде бер төндә шушы билетларны ятларга тырышабыз. Әзәз генә, әкрен-әкрен генә сеңдереп шушы билетларны ятлаган булсак, икенче көнне экзаменда имтиханнарны бирүе җиңелрәк булыр иде. Һәм Пәйгамбәрбез соңгысы итеп әйтте: "Тормышыңның кадерен бел. Үткәр аны гыйбадәттә, Аллаһы Тәгаләгә ялварып, аны зикр итеп, кешеләргә ярдәм итеп, мохтаҗларга ярдәм итеп, бит килеп җитәчәк бер вакыт. Аллаһ каршына барып басарга туры киләчәк. Һәм Аллаһ Раббул Гыйззат сорар: синең 60 яшеңне, 70 ел буена син җирдә яшәдең, 80 ел буена син җирдә яшәдең. Нәрсәләр син эшләдең? Әле бит аның ничә сәгате йокыга китте, ничә сәгате ашауга китте, һәм башкалар. Ләкин булдымы синең анда гыйбадәт? Булдымы синең анда изге гамәлләр? Әти-әнигә карата яхшы мөнәсәбәтләр? Балаларыңны ничек итеп тәрбияләдең? Нәрсәгә син кешеләргә өндәдең?" Менә шулай итеп Аллаһ Раббул Гыйззат безне кыямәт көнендә бездән сорау алачак. Һәм булачаклар һичшиксез
Шундый кешеләр кайсылары үкенәчәкләр һәм ялварып сораячаклар: "Кайтарсаңчы безне киридән җиргә" дип, "Без үзгәрербез, күбрәк изге гамәлләр эшләрбез" дип әйтерләр. Шуңа күрә Аллаһ Раббул Гыйзза һәрберебезгә шушы биш әйбернең кадерен белеп яшәргә Аллаһ Раббул Гыйзза насыйп ва мияссәр әйләсен. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.